Марат Ярулин белән үзебезнең блиц сораштыруны башлап җибәрәбез. Әзерме син? Әйдә. Әйдә. Манчы. 70 яшь туганнан соң синең турында нәрсә дип сөйләшәләр? Вот это мужик диярләр. Красавчик. Сугаргамы, суктырыргамы? Сугарга. Ират белән хатын-кыз арасында дуслык була аламы? Була. Зур гонорарга үзең теләмәгән җирдә чыгыш ясаганың булдымы? Булды. Зур суммада әҗәткә акча биргәнең бармы? Булганы бар, Сиңа 18+ фотолар җибәргәннәре булдымы? Бар. Ә синең Бар. гафу үтенеп тә кичермәгән кешеләрең бармы? Юк. Хатын-кызга җикренгәнең бармы? Юк. Мөхиди хезмәткәрләре яныннан туктамы узып киткәнең булдымы? Күрмичә. Чәч буяганың бармы? Бар. Бер буханка ипи ничә сум тора? 55-60. Концертта башыңа шешә суккан дигән мәгълүмат чыкты. Шушы мәгълүматтан соң фанатларың сиңа ышанудан туктамаганнармы икән? Бу дөрес хәл булдымы? Юк, ул безнең ни иде? Безнең яшел концерт иде. Шуңа күрә мин аннары